Исәмесез дүшәмбе 6 ноябрь яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфульна таныштырам. Бүген безнең программада. Татарстан Конституциясе кабул ителгән көн. Принятая сегодня Конституция – первая в нашей истории, идущая от интересов республики. 31 ел элек кабул ителгән документ бүген безнең тормышыбызда ничек чагылыш таба? Гөлнас Сайфетдинова репортажы. Татарстанда забота о своих үзебезнекеләрне кайгыртып дигән республика программасы эшли башлады. Все меры объединить в республиканскую программу, которая в пилотном режиме начинает работать. Программа махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм чаралары турында мәгълүматны ничек җиткерә? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Фидакар укытучы, алдынгы комбайнчы, кирәк булганда коткаручы да. Мин ут эченә кереп киттем. Анда хәзер иң беренче тетен бернәрсә күренми башта. Кайвакта яп-якты шулкатлы янып тора инде. Кайбыч районының Борындык авылында 40 елга якын мәгариф тармагында һәм авыл хуҗалыгында хезмәт куючы Хәмзә Юнысов белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Бүген безнең республика өчен мөһим дәүләт бәйрәмнәренең берсе – Татарстан Конституциясе көне. 1992 елның 6 ноябрендә республиканың төп законы кабул ителә. Бүген Татарстанда ял көне, дәүләт оешмалары биналары өстендә әлемнәр җилферди, социаль челтәрдә бәйрәм котлаулары яңгырый. Документ Россияныкеннән 1 ел алданрак әзерләнә. Ул чакта Конституция комиссиясын Минтимер Шәймиев җитәкли. Документны әзерләүдә Татарстан зыялылары, илнең әйдәп баручы юристлары катнашкан. Югары Совет депутатлары барысы диярлек аны хуплап тавыш бирә. Татарстан Конституциясе кабул ителү тарихи вакыйга. Ул гаять катлаулы чорда язылган хәлиткеч документ була. Шунысы бәхәсез Конституция Татарстанның яңа үсеш юлын билгеләде. Бүген ул безнең тормышыбызда ничек чагыла? Гөлнас Сайфетдинова репортажы. Принятая сегодня Конституция – первая в нашей истории, идущая от интересов республики. Тарихи кадрлар 1992 елның 6 ноябрь Татарстанда гына түгел, илдә сәяси вазгыятькә йогынты ясаган җитди көн. Конституция кабул итү беренче чиратта татарстанлыларның социаль-икътисади хокукларын яклауга юнәлтелгән була. Отныне в Республике Татарстан 6 ноября будет отмечаться как День Конституции Республики Татарстан в соответствии с нашим решением. Приняли же Конституцию Татарстана раньше, чем Конституцию Российской Федерации. Постарались, чтобы соответствовали мировому уровню, я имею в виду международному праву. Это был очень важный момент. Республиканың төп законын кабул итер алдыннан референдум үтте. Шул вакытта халкыбызның күпчелеге Татарстанның үсешен төп юнәлешләрен хуплады. Документта республиканың статусы билгеләнә, президентлык институты кертелә, ике дәүләт теленең тигез хокукы языла, икътисади үсеш өчен мөмкинлек ачыла. Если сравнивать с другими субъектами, Әгәр башка төбәкләр белән чагыштырып карасак, республика социаль күрсәткечләр буенча уртада иде. 30-40 урыннарда. Төзелгән торак саны, сыйфаты, телефонлаштыру булсынмы. Бүген без илдә алдынгы урында, беренче бишлектә торабыз. Федераль бюджетны тулыландыручы көчле донор. Менә мин ул Конституцияны бик еш искә алам. Һәм әлбәттә аны кабул иткән заманнарда яхшы хәтерлим. Анда инде бездә эйфория иде. Аннан соң инде иң мөһиме безнең өчен әлбәттә Татар теле, дәүләт теле Конституциягә беркетелеп куйды. Россиянең бер субъекты шушы нигезләмә Конституция нигезендә без калган идләр белән икътисади мөнәсәбәткә кереп, алар белән фәнни гамәли эшләрне алып барып, без миңа калса ныгадымны ясадык. Татарның милли автономия концепциясе кабул ителде 18 елда. Менә бу миңа калса, менә безнең бу Конституция икенче адым. Безнең инде өметләр бик зур ул вакытта, без инде Татарстанны суверен, бәйсезлек дәүләт дип күрә торыйк. Татарның рухын күтәрә торган, татарның дәрәҗәсен күтәрә торган документ дип карыйм мин аңар. Конституцияның иң зур кыйммәте аның кеше иреген күрсәтүендә булды. Татарстан халкы бу мәдә нигезендә хокукларын яклый. Конституция судында ел сайын дистәләгән мөрәҗәгать карала иде. Федераль үзгәрешләрдән соң мондый вакыйгалар Конституция советына йөкләнде. Конституцияның кыйммәтлеген җиткерергә, аларның хокуклары да бар, халкыбызның, оешмаларның, аларның җаваплылыгы да артырга тиеш. Менә шушы
Конституция нигезендә. Конституция нигезендә Татарстан милли мәдәният тел үсешенә шул исәптән читтә яшәүче татарларга ярдәм итә. Милли мөхтәриятләргә булышлык булсынмы, китап әсбаплармы, ансамбльләр өчен костюмнармы, ил төбәкләрендә, чит илләрдә ел саен 300-дән артык сабан туе үткәрелә. Республика Курган өлкәсендә янган татар авылына ярдәмгә дә беренчеләрдән булып алынды. Документ татарларның яшәешенә кагыла торган документ. Мин ни өчен дип әйтәм, чөнки монда күрсәтелгән әйбер дә бар. Татарстан Татарстаннан читтә яши торган халык татарлар белән аралашу мөмкинлеге бирелә дип язылган. Конституция республиканың икътисади үсешенә нигез сала. Зур предприятиеләрнең уңышлы эшләве бәрабәренә Татарстанда яңа социаль программалар барлыкка килә, төрле проектлар финанслана. Алар халыкның тормыш сыйфатын яхшыртуда чагылыш таба. Аның нәтиҗәсен без бүген күрәбез. Бөтен Татарстанның уңышлары бүгенге икътисади буенча да, сәламәтлек саклау буенча да, бүтән сфералар буенча да, ул Конституцияның беренче урынга мин куярга тиеш. Конституция 7 кисәк 4 бүлек 126 маддәдән тора. Бу ел башында депутатлар аңа үзгәрешләр кертү турындагы канунны кабул итте. Инде генә үзгәрешләр булуга карамастан, аның ул документның нигезе безнең статусыбыз, республика статусыбыз ул югалмады. Безнең конституциябыз мөмкинчелек бирә безгә үзебезнең Татарстан законнарын кабул итәргә халык өчен. Белгечләр сүзләренчә, Татарстан конституциясе республиканың үсеше, милләтара һәм динара татулыкка зур өлешен кертте. 30 елдан артык вакыт узса да, ул әһәмиятен югалтмый. Гөлнар Сайфетдинова, Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан Конституциясы көне уңайынан Рөстәм Миңнеханов республика халкын бәйрәм белән котлады. Төп закон дәүләт хакимияте һәм үзидарә органнарының нәтиҗәле эшчәнлеген оештырырга мөмкинлек бирде. 1992 елда кабул ителгән Конституция халкыбызның рухи, әхлакый һәм гаилә кыйммәтләренә тугрылыгын чагылдыра. Ул безне берләштерде, төрле милләтләрнең теле һәм мәдәнияте үсешенә, рухи яңарышка тәргеш бирде. Иҗтимагый, милли мәдәни һәм дини берләшмәләргә эшчәнлек юнәлешен билгеләргә ярдәм итте. Уртак тырышлык белән без милләт-ара һәм дин-ара татулыкны ныгытуга ирештек. Татарстан Дәүләт Советы тарафыннан быел кабул ителгән үзгәрешләр төп законның заман рухына туры килүен раслый. Чыгышына, нинди милләттән булуына, яшәгән урынына карамастан, кеше хокукларын һәм ирекләрен яклау үзгәрешсез кала диелә Татарстан рәисенең котлау телеграммасында. Республикада кабул ителгән кануннар, хукукый актлар төп законга каршы килмиме? Халыкның Конституцияда язылган хукуклары үтәләме? Буларны хәзер Конституция Советы күзәтәчәк. Ул Конституция суды бетерелгәч быелның июнендә оешты. Җитәкче итеп тәҗрибәле юрист, моңарча югары суд рәисе булган Илгиз Гыйләҗев билгеләнде. Яңа Советка кемнәр мөрәҗәгать итә ала? Аның эше ничек алып барылачак? Бу хакта алга таба сөйләрбез. Конституция Советы республикада 22 ел эшләгән Конституция суды бетерелгәч оешты. Яңа орган шулай ук кешенең конституция хокуклары яклануын тәэмин итәчәк. Аны Россия судьялары Советы әгъзасы тәҗрибәле юрист Илгиз Гыйләҗев җитәкли. Тагын 2 әгъзасы Роман Гафаров белән Илмира Мустафина. Халыктан беренче мөрәҗәгатьләр кабул ителгән инде. Алар утырышларда каралачак. По сравнению с теми тремя субъектами, в которых уже созданы были до нас, это Адыгея, это Саха-Якутия. Адыгея, Саха-Якутия Башкортстанда Конституция Советлары бездән алданрак оешты. Аларның законнарында Совет карарларының нинди көчкә ия булу язылмаган. Безнең канунда исә, әгәр Совет нинди дә булса хукукый акт Конституциягә каршы килә дигән нәтиҗә чыгара икән, аны чыгарган орган бу карар белән танышканнан соң безнең белән килешеп я үзгәреш кертә, я шулай калдыра. Карар мәҗбүри үтәлергә тиеш түгел, ләкин Совет карарын прокуратура хуплап, аерым хукукый актлар мәҗбүри үзгәртелергә мөмкин. Или тем должностным лицом, который вынес это решение. Хукукый акт Конституцияның кайсы нормасына туры килми. Мөрәҗәгатьтә шуларны аңлатып, аны язмача яки электрон вариантта юлларга була. Гаризаларны 30 көн эчендә карап нәтиҗә чыгарачаклар. Все структуры власти, начиная от нашего раиса, Кабинета министров. Советка Республика рәисеннән башлап, министрлар кабинеты, Дәүләт Советы, депутатлар, министрлык вәкилләре, кеше, бала хукуклары буенча вәкаләтлеләр һәм республика халкы мөрәҗәгать итә ала. Әгәр кабул ителгән законнар аларның мәнфәгатенә кагыла, хукукын боза дип саныйлар икән, без аларны кабул итәбез.
Билгеле бер формасы бар, регламенты да бар. Простой гражданин может обратиться с этим вопросом. Конституция Советінің бірінші отырышы 22 ноябрьдә узачак. Гүзәл Алимова, Гүлназ Сейфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда яңа республика программасы әзерләнгән. Ул «Забота о своих» үзебезнекеләрне кайгыртып дип аталачак һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар аларның гаиләләренә ярдәмне үз эченә ала. Бүген шушы программа буенча Татарстанда бердәм интернет сайт эшли башлады. Анда федераль республика дәрәҗәсендә һәм районнарда булган ярдәм чаралары турында бай мәгълүмат тупланган. Әлеге мөмкинлекләрне хөкүмәт йортында журналистларга тәкъдим иттеләр. Республикада үзебезнекеләрне ничек кайгыртулары турында Рүзәл Шәрипов. Все это потребовало от нас создания единого ресурса, который бы позволял все меры объединить в республиканскую программу. Татарстанда «Забота о своих» үзебезнекеләрне кайгыртып дип аталган өр-яңа республика программасы гамәлгә керде. Бүген аны журналистларга вице-премьер Лейла Фазлыева тәкъдим итте. Бу уңайдан гадәттә сишәмбе була торган брифинг дүшәмбе оештырылды һәм анда бер юлы 9 җитәкче катнашты. Чөнки СВОдагы хәрбиләр һәм аларның гаиләләренә ярдәм мәсьәләсе күпчелек дәүләт оешмаларына карый. Республика программасы буенча тиешле ярдәм турында мәгълүмат zabotasvo.tatar сылтамасы аша урнаштырылган. Запуск сайта позволит нам с вами обеспечить. Әлеге сайт махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаилә әгъзаларына барлык кирәкле мәгълүматны бер урында җиткерергә мөмкинлек бирә. Шуңа күрә хәзер алар кызыксындырган сорауга министрлык һәм ведомстволарга мөрәҗәгать итмичә дә җавап таба алачак. Әлеге сайт пилот режимда эшли. Бу вакыт эчендә без ярдәм чараларының нәтиҗәлелеген һәм аңа кем мохтаҗ булуын бәяләргә җыенабыз. Перечень мер поддержки. Монда төп 3 бүлек тәкъдим ителгән. Хәрбиләрнең балалары дигәненә кереп карыйбыз. Иң яшь бирелә торган сорауларга шунда ук җаваплар тәкъдим ителгән. Мисал өчен, балалар бакчасы дигән бүлеккә кереп карыйбыз һәм монда шунда ук балалар бакчасына йөри торган балаларга нинди ярдәм чаралары барлыгын белеп була. Республика программасы буенча Телеграмда чат-бот та эшли башлады. Ул «Свои Татарстан бот» дип атала. Бу интернет хезмәтләрне халыкны борчыган сораулар күбәйгәнгә күрә ачарга булалар. Мисал өчен, Ватанны саклаучылар фондына гына да 5 ай эчендә 4000-нән артык мөрәҗәгать иткән. 49 специалистов. Безнең фондта 49 белгеч эшли, ел ахырына аларның саны 60-ка җитәр дип планлаштырабыз. Шулай итеп, без ярдәм белән бөтен Татарстанны кылычларга тиешбез. 5 ай эчендә фондка 4000-нән артык кеше мөрәҗәгать итте. 6000-нән артык мәсьәлә хәл ителде. Работы фонда всей территории Республики Татарстан. СВОда катнашучы хәрбиләр, аларның туганнарына ярдәм чаралары күп. Алар 3 яссылык та күрсәтелә. Федераль республика дәрәҗәсендә һәм районнарда. Әйтик, федераль үзәк хәрби хәрәкәт ветераннарына торак коммуналь хуҗалык хезмәтләре өчен түләүнең 50%-ын компенсация итеп кайтара. Ветераннарга ай сайын 3896 сум акча каралган. Республикада мондый категориягә 2300 кеше керә. Иң зур күләмдәге ярдәм Россия героена күрсәтелә. Аларга ай сайын 83 мең сум акча түләнә. Шулай ук өстәмә ярдәм аларның гаилә әгъзаларына каралган. Өлешчә мобилизация буенча алынган ир-атның хатыны йөкле икән, аңа бер тапкыр 36 мең сум акча бирелә. 3 яше тулмаган бала өчен 15 мең ярымлык пособие гамәлдә. Татарстанда ул 1000-нән артык баланы кулачлый. Семьи, имеющие первого ребенка в возрасте до 3 лет, имеют право. Беренче туган бала 3 яшькә җитмәгән икән, гаиләгә ай сайын бирелә торган пособие бар. Күләме 11852 сум. Әмма мөһим шарт: сабый дөньяга 2023 елның 1 гыйнварына кадәр килгән булырга тиеш. Республикадан исә өстәмә рәвештә тагын 3 ярдәм чарасы бар. Беренчедән, Олга һәм Тимер батальоннарында хезмәт итүчеләргә бер тапкыр 360 мең сум бирәләр. Контракт төзүчеләргә 31 декабрьгә кадәр 305 мең сум өстәп түли башладылар. Икенчедән, барлык хәрбиләрнең йортларына газ кертү чыгымын каплыйлар. Бер гаиләгә моның өчен 100 меңгә кадәр акча каралган. Өченчедән, 18 яше тулмаган балага бер тапкыр 20 мең сум түлиләр. Моннан тыш районнарда өстәмә ярдәм чаралары бар. Әйтик, Биектауда бәлих булмаганнарга тагын 10 мең өстиләр.
Халык документ алганда килеп чыккан кыйынлыклар буенча еш мөрәҗәгать итә икән. Шуңа бу тармактагы эшне җиңеләйтәләр. Хәзер ташламаны Иратның СВОда икәнен раслый торган документның төп нөсхәсе булмаса да алырга мөмкин. Ниндидер социаль ташламалар бар икән махсус хәрби операциядә булган кешеләргә һәм аларның балаларына, әйтик менә 20 мең алганда балаларына, ул беренче тапкыр килгәндә без бүген ксерокопия белән дә эшлибез. Аннарсын аңар кирәк оригинал бирергә һәм военкомат ягыннан раслый торган документ шулай ук булырга тиеш. Халык сорауларын кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратында да кабул итәләр. Соңгы арада хәбәрсез югалган хәрбиләрне эзләүдә ярдәм сорап шалтыраталар. Көтәләр менә телефоннар бер нинди хәбәр юк. Ул вакытта без әйтәбез ничек эшләргә Красный Крестка үзләре язырга тиеш беренчедән. Аннары без язып җибәрәбез оборона министрлыгы и военный прокурорларга. Үзебезнекеләрне кайгыртып, сайтында хәрбиләрнең гаиләләре нинди ярдәмгә мохтаҗ булулары турында язып калдыра алам. Бу мөрәҗәгатьләргә тиз арада 117 кайнар элемтә хезмәтендә эшләүчеләр җавап кайтарачак. Сайттагы мәгълүмат даими рәвештә яңартылып торачак. Рүзәл Шарипов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казан ноябрь бәйрәмнәрендә барып ял итү өчен Россиянең иң популяр 10 шәһәре исемлегенә кергән. Ни өчен мәскәүлеләр, Петербургта яшәүчеләр һәм Урал төбәгендәгеләр Татарстанга электр поездында килүне өстен күрә? Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Узган төндә республика халкы безнең яг өчен үзенчәлекле күренеш төньяк балкышын күзәтте. Ул төтөнгә дә, парга да, хәтта Салават күперенә дә охшаган иде. Казан белән беррәттән Собак, Субай, Кукмара, Балтач, Әлмәт районнарында яшәүчеләр социаль челтәргә үз фотоларын урнаштыра. Белгечләр бу күренешне магнит давыллары кузгалу белән бәйләп аңлата. Бүген билгеле булганча, төньяк балкышын Россиянең урта полосасында шактый күп төбәкләрдә күргәннәр. Ул кояштагы үзгәрешләр белән бәйле ди Казан галимнәре. Заряженные частицы пробивают магнитное поле. Кисәкчеләр магнит кырына үтеп керә һәм галәмне яктырта, атмосфера ул төрле җирдә төрле компонентлардан тора. Хәтта безнең республикада да башкача. Шуның белән бәйле рәвештә күктәге төсләр дә аерыла. Каядыр кызыл, икенче бер урында зәңгәр. Кисәкчеләрнең магнит кырына үтеп керү ул гадәти булмаган хәл. Синоптиклар һава торышының үзгәрүе турында кисәтә. Бүген төнлә һәм иртәгә иртән урыны белән туман һәм көчле җил көтелә. Аның тизлеге секундына 15 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Көндез яңгыр явачак. Атна буе шундый явым-төшемле һава торышы саклана. Узган елларда көннәр җылы һәм кояшлы булса, алга таба күкне болыт каплый. Шул вакытта әле суытмый, көндез +5тән 10 градуска кадәр җылы булар. Бүген без республиканың казанышлары турында сөйләдек. Татарстан нык рухлы кешеләре белән дә көчле. Шуларның берсе үзе укытучы, үзе комбайнчы, кирәк чакта коткаручы да Хәмзә Юнысов. Кайбыш районының Борындык авылында 40 ел физик тәрбия бирә. Ул өйрәткән балалар район һәм республика ярышларында призлы урыннарны яулый. Берничә ел элек авылдагы йортта янгын чыккач, 2 кешене ут эченнән коткарган булган. Борындык мәктәбе укучылары өчен физик тәрбия дәресе бәйрәмгә тиң спорт залында яраткан Хәмзә абыйлары көтеп тора. Менә район ярышына әзерлек күнегүләре бара. Бу якларда спорт чаралары үткәндә тирә-күрше авыл яшьләре Борындык командасы килә дип дер калтырап тора. Атаклы Хәмзә шәкертләренең югары физик әзерлектә булулары 40 ел дәвамында исбатланган. Юкана бирелмәй, моның өчен балаларны һәрбер возрастта хәзерләргә кирәк. Шулай булмаса, бу кадәр җиңү яуланыр идеме? Балкып торган кубоклар дистәләгән. Устаз уңыш сыры белән уртаклашты. Баланы күбрәк мактап торырга кирәк. Мин шулай малайлар, менә балаларны һәр вакытта да яраттым аларны, мактап торам. Абый дип алар мине менә монда мәктәптә кергәндек, уже ишек алдыннан кочаклап алалар. Лыжадан һәр елны безнең балалар бер шулай и баскетболдан да. Хәмзә Бәшир улы Чувашиянең Батыр районында туган. Казанда педагогика институтында физик тәрбия укытучысы һөнәрен үзләштергән. Диплом алгач, юллама белән Борындыкка җибәргәннәр. Менә 40 елга якын бөтен күңелен биреп балалар чыныктыра ул. 2017 елда Франциядә узган бадминтон буенча Европа чемпионатында катнашып, иң көчле бишлеккә кергәннәр. Бит бу гап-гади авыл балалары. Үзебез белән чәк-чәктә алып барган идек ди устаз. Аны бик яраттылар, менә
ай тәмле, иң тәмле ризык дип безнең шул чәкчәк белән баушакны яраттылар. Команда туплау өчен укучылар саны да җитми. Мәктәптән нибары 40-ка якын бала укый. Спорт залда иске, кечкенә, аның каравы Хәмзә абыйның күңеле киң. Бу олы җанлы мөгаллимне шуңа хөрмәт итәләр дә. Хәмзә абый әлбәттә бик тырыш физкультура укытучысы. Мин күпме физкультура укытучысы беләм, ул иң тырышы, иң әйбәте. Ул безне инде садиктан бирле спортка өйрәтте, яратырга. Мин инде 7 ел спорт белән шөгыльләнәм. Безнең өчен тырыша һәм аның тырышлыгын белдерер өчен без аңа бик зур рәхмәт әйтәбез. Менә бу мин эшләгән комбайн, Акрс комбайны. Хәмзә Юнусов җәйге каникулда комбайнчы булып эшләгән. Берничә ел элек сәламәтлеге какшагач кына туктый. Хәзер 40 карабыянны, хатирәләрне яңартырга дип килә. Студент чагыннан башлап 43 ел буе урып җыю эшләрендә алдынгылыкны бирмәгән. Республика күләмендәге Рифкат Калимуллин призында ия була. Техника ватылса, төн йокларым кача иде ди. Иң беренче яратып эшләр кирәк ишеңне. Яратмасаң, балаларны яратмасаң, уңышка ирешеп булмый. Монда комбайнда икмәкне ничек менә суарга, үзең техниканы яратмасаң, эшләп булмый. Мин техника ватылса, йоклый алмыйм инде. Мин бер елда да комбайнны көндез ясамадым. Әгәр ватылса, тәңне ясыйдым. Менә бу йортта пазар булды. Бәләгә тарган кешеләргә ярдәм кулы сузарга да беренче булып йөгерә Хәмзә әфәнде. 9 ел элек төн уртасында менә бу хуҗалыкта янгын чыккан. Үз гомеренә куркыныч янаса да ут эчендәге ир белән хатынны урамга алып чыккан ул. Минем анда бер уйды матча итерәс тоже. Чтобы матча янса, ничек чыгып качырга үземе. Ишел чәбит анда уже полный гырләп яна, менә янып бетте, йортта бит ничек. Әнә шундый кыю батыр уңган ул Хәмзә Юнусов. Быел аны зурлап Татарстан рәисенең Дәүләт Советына еллык юлламасын җиткерү тантанасына чакырганнар иде. Ул тәрбияләгән яшьләр остазлары үрнәгендә көчле, тырыш һәм ватанпәрвәр булып үсә. Кайбыч районнан Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов эш сәфәре белән Каракалпакстанга китте. Нукус шәһәр аэропортында аны парламент рәисе Аманбай Ырынбаев һәм министрлар советы рәисе Фарход Эрманов каршылый. Иртәгә Татарстан делегациясе беренче предприятие белән танышачак, шулай ук Каракалпакстан җитәкчелеге белән очрашу көтелә. Безнең республикада 70-тән артык милләт вәкиле яши. Аларның тигез хукуклы булулары, туган телен, милләтен, динен сайлау иреге Татарстанның төп документы Конституциядә беркетелгән. Без тамашачыларны инде ел әйләнәсе әйдә Татарстан сәхифәсе аша төрле милләт вәкилләренең горыф-гадәтләре, йолалары белән таныштырабыз һәм аларны саклар өчен мөмкинлекләр барлыгын күрәбез. Без күрсәткән репортажларда бу ачык чагыла. Әйдәгез, бергәләп карыйк. Ел буе эфирга чыгучы Әйдә Татарстан сәхифәсендә республикада яшәүче нинди генә милләтләрнең көн күрешен, йолаларын, горыф-гадәтләрен төшермәдек. Татар, рус, башкорт, чуаш, удмурт, мордва, марилар һәм башкалар. Таныштык һәм гыйлем алдык. Менә төрки халыкларның Нәүрүз бәйрәме. Ул дөньядагы 300 миллион кеше өчен уртак тантана. Бездә дә күпчелек өчен таныш. Сәхнәдән татар җырлары яңгырый, башкорт, үзбәк, чуаш һәм якутлар бии. Янәшәдә таҗиклар пулау пешерә. Нәүрүз бәйрәме төрки халыклар бәйрәме гомумән алганда. Аны безнең элекеге бабаларыбыз бәйрәм иткән. Республикада 173 милләт вәкиле яши, мәдәният, горыф-гадәтләрен саклыйлар. Туган тел, милли кием салым, уен коралларын буыннан буынга тапшыралар. Аз санлы милләт вәкилләре дә үзенчәлекләрен югалтмый. Быел якутлар республикада беренче сәргә төньяк халыкларының милли йола башкара торган баганасын урнаштырды. Башта учак ягалар, риваят буенча ялкын рухларны чакырырга тиеш. Кунакларны якутларның саламат дигән ризыгы белән сыйлыйлар. Для нас это очень отрадно. Бу бик мөһим вакыйга. Тиздән Татарстанда яшәүче дусларыбыз белән монда җыелып, аларны үз мәдәниятебез, горыф-гадәтләребез белән таныштыра алачакбыз. Нашей культурой, традициями. Аулагы татар һәм башкортларның элеккедән килгән күркәм йоласан. Аның асылында кунакка йөришү, кич утыру ята. Борынгыдан ук йорт хуҗалары кая булса да киткәч, авыл яшьләре шул өйдә җыелышып күңел ачкан, кемдер тиң ярын тапкан. Уеннар алар бит инде аулак илләрдә
бер-берсен сынар эшендә үткәрәләр һәм дә инде ничек дип әйтәм, бергә күңелле итеп бер вакытны үткәрү дип әйтик инде. Мәсәлән, егетләр җырлап киләләр, анда бит инде капкадан каршы алу да бар, кызлар егетләрне кертмиләр. Руслар гадәттә Иван Купала бәйрәмендә очрашып таныша, аны иң озын көн һәм иң кыска төндә билгеләп үтәләр. Элек-электән бу көнне җырлап, биеп күңел ачканнар. Бу гадәт бүген дә сакланып калган. Праздник нам очень нравится. Безгә бәйрәм бик тә ошый. Рәхәтләнеп ял итәбез, аралашабыз. Күңел ачу программасын мавыктыргыч итеп төзегәннәр. Пасханы да зурлап уздыралар. Питрәч районы керәшеннәре йомырка җыю, күлиш пешерү кебек гадәтләрнең асылы белән таныштырды. Христос терелеп торсын дигән сүз 40 көнгә хәтле бара, 40 көн буена без аны бәйрәм итәбез. Кукмара районында быел Россия төбәкләрендә яшәүче утмуртлар күреште. Милли бәйрәмнәре гырын быттын дип атала. Аны электән үк кояш торгынлыгы вакытына туры китереп уздырганнар. Без татарча да беләбез, урысча да беләбез, урысча да беләбез. Татар телен каян өйрәндегез, күршеләрегез татармы? Кукмарада яшим мин. Кукмарада 69 елны киттем Кукмарага. И шунда өйрәндем татарча. Мордвалар үз милли моңнарын, гореф-гадәтләрен, рухи байлыкларын Валдашиняс бәйрәмендә күрсәтә. Монда халык тормыш чыганага кояшка табынып, рухлардан мул уңыш сорый. Семик бәйрәмендә марилар борынгы заманнардан ук бакыйлыкка күчкән якыннарын, туганнарын искә ала. Он назывался праздник Курмызак. Безнең якларга марилар күченеп килүгә үк бәйрәм итә башлыйлар. Бу 3-4 гасырлык була. Ул вакытларда аны җомга көнне бәйрәм иткәннәр һәм Курмызак бәйрәме дип атаганнар. Алар халыклар бердәмлеге кебек даталарда бер сәхнәдә очраша һәм Татарстан уртак йортыбыз икәнен дәлилли. Инзилә Хөсәенова, Яңа гасыр каналы. Нәкъ 1 ел элек Россиядә яңа дәүләт бүләге булдырылды. Герой Она дигән орден. Октябрь ахырында илдә беренче бүләкләрне алучыларны игълан иттеләр. Балтач районы Карел авылында яшәүче Нойлә Галиева Россия президенты карары нигезендә Герой Она ордены медаленә лаек дип табылган. Ул ире Харис белән 6 ул һәм 4 кыз тәрбияләп үстергән, 9-ы авылда төпләнеп кала. Шул рәвешле кеше ватаннарын үстерүгә өлеш кертәләр. Әниле йортка Чулпан Касыймова юл алды. Наилә ханым 6 ул һәм 4 кызын ак биләүгә биләгән, бәхетле булсыннар дип теләгән. Аның бар теләкләре дә чынга ашкан. Һәр баласы да исән-сау, инде үз тормышларын корып яшиләр. Үстергәндәге барлык авырлыклар да онытылды ди әни кеше. Мин фермадан кайтканда алар бер малай, бер кыз, мин ипине басып китәдер инде. Лилия кайткач ипине нигә духовкага тыгып куядыр, пешерәләр. Әле алар әни кайтышка дип шәй тыкмачларына кадәр пешереп куялар. Егетләр мол карадылар инде. Туганлык җепләрен нык әлегә гаиләдә бергә җыелганда баян тавышы тынмый, бергәләшеп җырлыйлар. Әтиебез бик матур уйный торган инде гармонда, әниебез җырлыйбыз гармонда. Шуардан килгән сәләттер инде, үзебез егетләр булып үсеп җиткәч, урамга чыгып киткәндә беренче итеп гармон алып чыгып китәдер инде без. Үзлегебездән генә өйрәндек инде, абыйлардан карап, абыйларда уйный, өлкән абыйда уйный, Фәнис абыйда уйный безнең. Инекәшләрдә уйныйлар. Инекәшләр фортепианда, балалайкада уйныйлар. Һөнәрләре күп. Наилә Галиева Балтач районының Кареле авылында ишле гаиләдә 5нче бала булып туган. Урта мәктәпне тәмамлагач фермага эшкә керә. Шунда булачак ире Харис белән танышып, гаилә кырып җибәрәләр. Бик бәхетле яшәдек. Һәрбер туган бала да мәхәббәт җимеше ди ханым. Барысын да тигез итеп үстерәләр. Ягъни безгә бик рәхмәт. Алар безнең шулай бердәм булып, тату булып, туганчылыклы булып яшәргә өйрәттеләр инде. Гаилә башлыгы 7 ел элек вафат булган. Наилә ханым төпчек улы Рамил һәм килене Илүзә гаиләсе белән яши. Ранил дә алар белән, ул әлегә өйләнмәгән. Рөстәме Әлмәттә нефть чыгару өлкәсендә эшли. Башкалары барысы да авылда калган. Күбесенең үз эше бар. Һәр көнне әниләренең хәлләрен белеп торалар. Бик сабыр кеше инде безнең. Мин аның шул сабырлыгына бик сокланам. Бик яхшы тәрбия бирде, бик зур рәхмәт әнигә. Һәрбере безне кеше итте, әти белән икесе. Әле безнең 2 балабыз. Мин һәр вакыт әйтәм, әби әйтәм, ничек итеп 10 бала кайттың икәнсең әйтәм. Ничек итеп үстереп бетерә кирәк бит, менә хәзер теге шундый бит инде замана 2-3 бала алып кайтып, аны кеше итә алсаң да, әле Аллага шөкер дисең. Аларның үз яра дуслыгына
бер-берсенә карата мөнәсәбәте бик яхшы булуына мин һәрвакыт сокланыйм. Бер шулай булсыннар һәрвакыт. Гөлназ. Ondan ikincisi Remziye. Üçüncüsü Rüstem. Dördüncüsü Feniz. Beşincisi Olmaz. Altıncısı Remiz. Yedincisi Liliye. Sekizincisi Ranil. Dokuzuncusu Oline. Onuncusu Ramil. Наилә ханым барлык балалары, кияү киленнәре һәм оныкларының исемнәрен бутамыйча санап чыгала. Бер вакытта да онытканым юк ди. Хәзер аның 18 оныгы һәм бер оныкчыгы бар. Без килгәнгә һәрвакыт нәрсәдер әзерли ул. Без килгәнне көтеп ала һәрвакыт. Шәй ширтә ашата безне бик тәмле итеп. Наилә Галиева гаилә кыйммәтләрен саклаудагы зур хезмәте һәм бала тәрбияләүгә керткән өлеше өчен 1984 һәм 2004 елларда ана даны медале белән бүләкләнгән. Октябрь айында Россия президенты карары буенча әлеге ханыма герой ана исеме бирелде. Мин бүгенге көндә бик бәхетле. Балаларым белән алар ярдәм итеп торалар. Балтач районыннан Чулпан Касыймова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы. Казан үзәгендә гөрләтеп каз өмәсен уздырдылар. Иске Татар бистәсенә килүчеләр кызыксынып, халкыбызның борынгы йоласын күзәтте. Электән көннәр суытка шоуларда каз өмәләре башланган. Бергәләшеп йолку, казларны чишмә суында чайкау, сукмакка каурый сибу, бу йоланы әле дә саклыйлар. Шәһәрдә исә аны театральләштерелгән тамаша аша күрсәттеләр. Беренче салкыннар белән авылларда каз өмәләре башлана. Казлар инде май туплаган, мамыклары күпергән була. Күршеләр, туганнар, дуслар бергә җыелып каз эшкәртү борынгыдан килгән матур гадәт. Ите ашарга, мамыгы мендәрләргә китә. Кызларга бу менә дигән бирнәлек. Яшь кызларга, егетләргә парлы мендәр бүләк иткәннәр, туйда пар каз бүләк иткәннәр. Бәби тугач берәр каз мендәре бүләк итә торганнар. Бик матур йола бит. Каз өмәсе бер сәбәп, шунда җыелышы, бәлешләр ашап, куймаклар ашап, уеннар уйнап, яшьләр кавышып үтә торган бик матур йола. Ул киләчәктә дә дәвам итәчәк, һичшиксез. Алла симездә казларыбыз Фатыйма, ай Фатыйма карале. Шәһәр үзәгендә каз куып йөрүләрен әле кайчан күрер идек. Театраль тамаша башкала халкын авылга, гореф-гадәтләргә якынайта. Татар утарында каз өмәсе йоласы инде 6нчы ел рәттән уза. Бу йоланы бүгенге көнгә кадәр саклап калучы әби-бабайларыбызга рәхмәт. Аны киләсе буынга җиткерү безнең бурыч. Яшьләр хәзер үз гореф-гадәтләре белән кызыга. Мондый чаралар аларны үзенә җәлеп итә, мәдәниятебезгә тарта, берләштерә. Каз өмәләрен авылда үзләренең якыннары, туганнары белән, яшь җилкенчәкләр белән бергә җыеп үткәрә торган булганнар. Һәр авылның үзенең каз ишен алучысы булган, һәр авылның уста пешекчеләре булган, һәр бер җирекнең үзенең устасы булган. Шулар арасында алар яшьләрне, балаларны өйрәткәннәр. Бәйрәмнең иң көтеп алган матур күренеше казларны салкын чишмә суында юу. Казанда бәйрәмнең бу өлеше бераз үзгәртелде. Милли җырлар яңгыратып бергәләшеп Кабан күле буена төштеләр. Шулай итеп түшкәләрне чишмәдә түгел, Кабан күле суы белән чайкадылар. Фатыйма, әйтеп Кабанның күленең суы нинди чиста бит әгәр. Бик шатланам бу бәйрәмгә эләккәнемә. Татар балаларына үзебезнең йолаларыбызны, каз өмәсен инде ул нәрсә дип әйтик, бренд булып йөри бит хәзер каз. Шулай булгач шул йолаларны күрсәтергә тырышабыз. Эш беткәч, барсында самовардан чәй эчәргә чакырдылар. Каз маенда пешкән куймак белән дә сыйладылар. Каз өмәсе бәйрәме җыр бию белән дәвам итте. Ян Бәхтиев, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Дүшәмбе шундый яңалыклар белән истә калыр. Хәзер рекламадан соң Рәүф Шакиров сезгә һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда киләсе тәүлектә циклон хакимлек итәчәк. Республикада температура нормадан югарырак, ә хәзер тулырак. Бары тик ноябрь азагына кадәр Данил Мастерда үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирегез. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнелгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча, Кукмара, Байлар Собасы һәм Балтачта болытлы һәм яңгырлы. Көндез температура 7-8, төнлә 6 градус жылы. Буа, Кайбыш, Кама тамагында тәүлек дәвамында яңгыр явачак.
Көндіз 7 градустан 9 градусқа қадар, түнле 7-8 градус жылы. Шистай, Нурлат һәм Мамадышта шулай ук болытлы булачак. Яңгыр явар дип көтелә. Көндіз 7-8, түнле 6 градус жылы. Яршаллы Менделеев һәм Актанышта көндіз 9-10 градус, түнле 6 градусқа якын жылы. Мында шулай ук явым-төшем көтелә. Әлмәт, Бөгелмә, Азнакайда башка районнарда айырмалы буларак урыны белән аяз. Әмма мында да яңгыр фаразлыйлар. Көндіз 9-10, түнле 6-7 градус жылы. Республиканың туристик зоналарында жылы һәм яңгырлы көн көтелә. Зиядә болытлы, яңгыр явачак. Көндіз дә, түнле дә температура бер үк якынча 7 градус жылы. Болгарда шулай ук явым-төшем һәм көндіз дә, түнле дә плюс 7. Алабугада көндіз біраз жылырак, 9 градус, түнле 6. Мында да яңгыр явыр дип көтелә. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк, расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Казанда киләсе тәүлектә жылы һәм дымлы булачак. Көндез температура 8 градус, төнле 7 градус жылы. Яңгыр фаразлана. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 746 мм тәшкил итә. Көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Дымлылык 96%. Җирнең магнит кыры тыныч. Беренче мәгълүматлар буенча атна дәвамында һава торышы үзгәрми диярлек. Ял көннәрендә генә бераз салкынайта. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин, Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.